Хәйрле кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбина Валиева. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Радмир Биляев ил соқшылары белән очрашты. Түбән Кама мэры махсус хәрби операция зонасына 30 тоннадан артык гуманитар йөк илтте. Ярдәм янәше 31-нче лицей коллективы солдатларга посылка җыйганнар. Заманча уңайлы күп кеше сыйдырышлы. Түбән Камага яңа автобуслар кайтарылды. Рус телле балаларга татар теле өйрәтү алымнары. Bir ülüş bolalar, oranlarına kirek. Sırası oturmalar, bölüşesine, işolda kalıplara kirek. 50-ге якын укытучы республика семинарында катнашты. Яңа елга бүләк. Дуслар, сезне хәйрия акциясында катнашырга чакырам. НТР Медиа холдинги Кыш бабай бул акциясы турында игълан итә. Үш автомобиль, төзелеш материаллары, генераторлар, азык-төлек продуктлары. Түбән Камдан хәрбиләргә һәм Лисичанск халкына 30 тоннадан артык гуманитар йөк тапшырылды. Ярдәмне шәһәр халкы җыйды. Алгы сызыкта Түбән Кам мэры Радмир Биляев табылды. Тулырак алдагы материалда. Волонтерлар чираттагы гуманитар ярдәм партиясын җыялар, тартмалар бер-бер артлы йөк машинасына урнаштырыла. Барлыгы 30 тоннадан артык йөк 2 көннән соң ул хәрбиләргә җиткерелә. Большое спасибо хочу сказать городу Нижнекамскому району. Түбән Кама шәһәре һәм районы халкына зур рәхмәт әйтәбез. Сез 3 ел безгә ярдәм итәсез, гуманитар ярдәм җыясыз. Шиксез рәхмәтлебез, җиңүгә ышанабыз. Хәрбиләргә йөкне Түбән Кама мэры Радмир Биляев алып барып тапшыра. Исемлектә 3 автомобиль, төзелеш материаллары, генераторлар, азык-төлек. Лисичанск халкына да әйберләр бар. Булар төзелеш материаллары, хастаханәләр өчен гигиена кирәк-яраклары, инвалид коляскалары. Дорогие нижнекамцы, доехали до наших... Хөрмәтле Түбән Камалылар, без билгеләнгән адреска барып җиттек. Вәгъдә иткәнемчә, волонтерларга зур сәлам, безнең сугышчыларга зур рәхмәт. Шулай ук Радмир Биляев шефлыкка алынган шәһәрләрне торгызу эшен алып баручы Татарстан вице-премьеры Ринат Садыков һәм Лисичанск мэры Эдуард Сахненко белән очрашты. Фронт яны госпиталендәге якташларыбыз белән дә күреште. Аларга медикаментлар тапшырды. Гүлия Нигъмәтуллина, НТР яңалыклары. Дорулар, окоп шәмнәре, азык-төлек. Алексей Шиповалов исемендәге 31-нче лицей коллективы гуманитар ярдәм җыю пунктына солдатлар өчен кирәк-яраклар алып килделәр. Бу изге эштә укытучылар, балалар һәм аларның ата-аналары катнаша. Ил сакчыларына булышу безнең төп бурычыбыз диләр. Тартмаларда маскировка шелтәрләре дә бар. Укучылар аларны үзләре үрәләр. Һәр атна саен берешәр япма ясыйлар. Түбән Камага яңа автобуслар кайтарылды. Якын арада шәһәр маршрутларына Lotus маркалы 10 заманча транспорт чыгачак. Бу хакта Радмир Биляев үзенең социаль шелтәрләрендә хәбәр итте. Күп кеше сыйдырышлы автобусларда пассажирлар өчен барлык шартлар да тудырылган. Салонда коляскалы әниләр, шулай ук физик мөмкинлекләре чикләнгән шәһәрдәшләр өчен дә махсус урыннар бар. Административ техника инспекция бүлеге хезмәткәрләре ауга чыктылар. Максатлары машиналарын тиешсез урыннарда калдырган шоферларны ачыклау. Белгечләр кисәтә, мондый гамәл өчен йөртүчеләргә штраф каралган. Физик затларга 2000-нән 3500 сумга кадәр, вазифаи затлар өчен 5000-нән 20000 сумга кадәр, юридик затлар өчен 50000-нән 100000 сумга кадәр. Мондый рейдлар даими рәвештә үткәрелә. Алар шәһәр мөхитен яхшыртуга юнәлдерелгән ди белгечләр. Силер яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз килегез. Безнең номер 8-917 90 73 077. Белем бирүнең сыйфатын арттыру, тәҗрибә уртаклашу. Республика семинарында Түбән Кама шәһәре һәм районы мәктәпләреннән 50-гә якын укытучы катнашты. Очрашуның төп темасы рус телле балаларга татарча аралашырга өйрәтү алымнарын барлау. Семинарның мөхтәрәм кунагы, педагогика фәннәре кандидаты, дәреслекләр авторы Роза Хайдарова лекцияне безнең төшерү төркеме тыңлап кайтты. Bir ülüş bolalar, oranlarına kirek.
Sırası o bala birincisine müşavda kalatlara gerek. Hem üzerine okup kararına gerek, üzerine okuruna gerek. İptaşınları sınıflaşıp kararına gerek. Залда утыручылар татар теле укытучылары. Алар рус телендә сөйләшүче балаларны чит сөйләмне тыңларга һәм аңларга өйрәтәләр. Белем бирүнең үз методикасы бар. Бүген мөгаллимнәргә шундый дәреслекләр авторы Роза Хайдарова белән очрашу бәхете елмая. Галим күп еллык тәҗрибәсе белән уртаклаша. Технология ул чит тел укыту методикасына нигезләнгән, чөнки балалар өчен ана теле түгел, ана теле методикасы белән һич кенә дә укытып булмый, чөнки анда күләм зур, бала кабул итә алмый. Анда технологияга салынган беренчедән күләм, бала кабул итәрлек, бер дәрестә кабул итәрлек күләм, икенчедән эчтәлек, баланың күңеленә хуш килә, якын, аларның аралашу сфераларыннан чыга. Семинар программасына күләмле лекция һәм ачык дәресләр дә кертелә. Үз тәҗрибәләре белән Пушкин исемендәге 3нче лицей укучылары уртаклаша. Алар Роза Хайдарова методикасын сайлаганнар. Бу инде безнең күбрәк теге өйрәтү максатыннан оештырылган семинар. Монда килгән укытучыларның фикерләрен ишетеп, менә шул фикерләрне анасын Роза Закиевна биргән киңәшләрне күздә тотып, алга таба эшебезне дәвам итәчәкбез. Балаларда белем бирүнең сыйфатын арттыру, укуга кызыксыну һәм татар теленә мәхәббәт уяту өчен нинди иҗади алымнар, яңа инновацион технологиялар куллану үтемле. Педагоглар әнә шул сорауларга җавап табарга тырыштылар. Республика семинарында Түбән Кама шәһәре һәм район мәктәпләреннән 50гә якын татар теле укытучылары катнашты. Гөлия Нигъматуллина, Гөлназ Җаббарова, Булат Зиханшин, НТР яңалыклары. Яңа елдан һәркем мөгъҗиза көтә. Аеруча авыр тормыш хәлендә калган, физик мөмкинлекләре шикләнгән балалар, ялгыз өлкәннәр тылсым көченә чын күңелдән ышана. Хөрмәтле телевизор караучылар, әйдәгез бергәләп аларга яңа ел кәефе бүләк итик. НТРның әкияти герое Кыш бабай бул акциясе турында игълан итә һәм изге эштә катнашырга теләүчеләрне безнең медиахолдингта көтеп кала. Дуслар, сезне хәйрия акциясында катнашырга чакырам. Балаларны, өлкәннәрне бергәләп сөендерик. Бүләкләр НТР телекомпаниясына алып килегез. Безнең адрес Химиклар проспектындагы 64А йорты. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 1-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татар Лайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар, исән, имин булыгыз.